Әкрен генә көннәр арты көннәр үтә, безнең әкият тыңларга вакыт җитә. Сәлам дусларым. Сезне гадәттәгечә могҗизалы әкиятләр иленә чакырам. Бүген мин сезгә 3 бертуган кыз турында әкият сөйләячәкмен. Әкиятне тыңлагач, кайсы кыздан үрнәк алырга икәнен үзегез дә белерсез. Әйдәгез, уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Борын заманда яшәгән ди бер хатын. Аның булган 3 кызы. Ул хатын кызларымның үсләре бөтен, тамаклары тук булсын дип көне-төне эшләгән. Менә кызлар үсеп буйга да җиткәннәр. Алар берсеннән берсе матур, бер битләре ай, бер битләре кояш ди. Буй сыннары карлыгачтай сылу икән ди. Кызлар бер артлы кияүгә чыгып, берсе артыннан берсе китеп тә барганнар. Менә 1 ел үткән, 2 ел, 3 ел үткән. Шулай матур гына яшәгәндә, әниләре авырып киткән. Күрше урманда тиен дусты бар икән, шуны дәшеп әйткән. Тиен дустым, барсана, кызларыма әйтсана, хәлләремне белергә китсеннәрче. Тиен шунда ук чыгып чапкан. Олы кызның тәрәзәсен какканда, олы кыз җизләгәннәр чистартып тора икән. Хой, әним янына бик барыр идем дә бит. Менә шушы ләгәннәремне чистартып бетерәсем бар шул. Тиен моны ишеткәндә бик ачуланган. Алайса, син гомерең буе шушы ләгәннәреңнән аерылма дигән. Тиеннең шулай дип әйтүе булган. 2 ләгән 2 яктан олы кызны китереп кысканнар да, олы кыз егылган да гөберле вакыйга әйләнгән. Тиен шунда ук уртанчы кызга чыгып чапкан. Бу вакытта уртанчы кыз киндер суга торган булган. Тиенгә әйткән: "Хой, бик тә барыр иде, менә бит ярминкәгә киндер сугып өлгертәсем бар иде шул." Тиен бик ачуланган да әйткән: "Алайса, син гомерең буе киндер генә сугып тор." Тиеннең шулай дип әйтүе булган. Уртанчы кыз егылган да үрмәкешкә әверелгән. Тиен тәрәзәне какканда, кече кызның камыр баскан чагы икән. Ул бер сүз дә әйтмәгән, камырлы кулларын да сөртеп тормаган. Чыккан да әнисе янына йөгергән. Тиен кече кызга әйткән: "И сөекле бала, гомер буе игелек күр, кешеләргә син юаныч та, куаныч та бул. Алар да сине яратырлар, синең яхшылыгыңны мәңге онытмаслар" дигән. Кече кыз чыннан да бик рәхәт гомер кичергән. Кешеләр дә аны бик яратканнар ди. Менә шулай дусларым, әкияттәге кече кыздан үрнәк алырга кирәклеген үзегез дә аңлагансыздыр инде. Мин киләсе очрашларга кадәр сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!